Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шексез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта Биектау районында язгы кырышлары гөрли, азнакайлылар чәчүгә кереште. Ипи пешерергә яраклы арыш һәм бодайны ни өчен читтән кайтартырга мәҗбүрләр? Татар фәнни тикшерү институты галимнәре җавап бирә. Авыл халкын чыбыш белән тәэмин итүчеләр ни хәлдә? Сабак кулланучылар җәмгыятеннән безнең репортаж. Кайынның суыгына түгел, берсе дә файдалы. Татарстан кулланучылар берлеге мәктәп укучылары өчен конкурс игълан итте. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Республиканың барлык районнарында да язгы кырышларына керештеләр. Көннәре кояшлы, туфракта тиз өлгерә кырдашлаучылар. 7 апрельгә булган мәгълүматларга күз салсак, 300 мең гектардан артык мәйданда уҗымнар тукландырылган. 170 мең гектарда күп еллык үләннәргә дә ашлама кертелгән. Хәзер тиз арада аларны тырмалап чыгу зарур. Әкренләп зәп тырмалауны да башладылар. 2136 гектар зәп һәм пар җирләренең 150 мең гектардан артыгында эш башкарылган. Быел җирләр бөтен республикада бер вакыттарак өлгерә. Төньяк районнарның язгы кырышларына булай ук иртә тотынганнары да булмагандыр әле. Иштән чыгабыз инде без. Караңгы төшкәнче. Иштән чыгып караңгы төшкәнче эшлибез. Тизрәк тырмалап калырга? Аны вакытында тырмаларга кирәк бит. Дым каплатыра. Үзе күтәртеп чирә җир башында җайлы борылып кирип китәргә, чүбен кактырырга. 22 метр киңлектәге тырма агрегатының уңайлылыгын мактап бетерә алмый Айрат Ибраһимов. Элек җир башына чыккач кул белән тырма күтәреп чистарткан вакытларын онытмаган әле. Тырышып эшләгәндә көненә 150 гектар җир тырмалап була ди. Күп еллык үлән кырын 2 эздән тырмалый. Янәшә кырда исә тагын бер тәҗрибәле механизатор Габделәхәт Халиуллин. 1978 елда 10 классны тәмамлагач тракторга утырган булган. Шуннан бирле төшкәне юк әле. Мондый җылны күргән юк әле. Хараз булса да суда күп булды, дым да яхшы. Менә эшләргәдән җиңел быел. Былтыр авыр булган, быел җиңелрәк. Үзәннәрдә дә кары юк. Батып шыма торган урын юк. Юк, менә мин исенче көн җырыйм инде. Бер кая баткан да юк. Тракторда буй алмый, әйбәт, тиз өлгерде быел. Уңышлар гына әйбәт булсын инде. Бүген җирләр тиз өлгерә. Бу үз чиратында механизаторларны да ашыктыра дигән сүз. Габделәхәт абый күп еллыкларны тәмамлау белән зәп тырмасына керешәчәк. Зәп бик күп бездә, зәпнеш тырмаларга инде. Көздән үзегез турып калдыргансыз да инде. Безем сырдыр. Әйбәт сырдык инде. Бездә бөтен әйбәт Аллаһка шөкер. Җитәкчеләр дә әйбәт. Аллаһка шөкер. Әйбәт инде. Үстемәсен. Эшләргә шулай язсын инде. Сен сау. Барысына да вакытында өлгерү өчен кыр эшләренә әзерлекнең бишле булуы шарт. Битаман хуҗалыгында аны нәкъ шулай бәялиләр дә. Механизатор кадрларыбызда, техникаларыбызда яңасы яңа, ремонтланып чыккан килеш инде. Тагылма агрегатлар барысы да тәртиптә, ашламалар белән сатып алып кайтардык. Орлык материаллар бөтенсе дә югары класслы, яхшы репродукциялы инде. Нәрсә әйтәсе килә? Менә шушы мөмкинлектән файдаланып, тиз генә кыска срокларда эшләргә кирәк. Моңанчы шул кыска срокларда эшләп без бик атадырык инде. Менә монысы узган ел гына бөртеклеләр астына чәчелгән люцерна кыры. Монда ике рәтле тырма тагып кермиләр инде. Яшь үсентеләрне бузып бетерәчәксең. Шуңа чәчкечләр ярдәмендә тукландыралар. Чәчкеч белән тамырга кертү файдалырак инде, конечно. Өстенә сыйып биргәнгә караганда, томаннар белән ул, конечно, бик вакытында тотып алыр өчен генә файдалы. Булар бит инде тамырга кергәч, бүләннәр яхшы үсә. И силка белән үтеп киткәндә сашниклар да ваклап бара, саламнарын чистартып, себереп дигән шикелле. Хуҗалыкта яшь механизаторларны күреп күңел сөенә. Рөстәм кебекләр күптән шәһәргә китеп табан ялтыратты бит инде. Шәһәрне яратып бетермим. Авылда күңеллерәк. Шәһәрдә анда беркемне дә көтеп тормыйлар. Анда барганга карап, җүле эш урын табып булмый. Авылда рәхәтрәк. Хайваннар тоткасын шәһәрдә тотып булмый. Хайван тотарга мөмкинлеге бармы соң? Бар. Мәгә пешәне. Икмәген писәген Шәүкәткә биреп бара вакытында сораган әйберне аңар бик зур рәхмәт. Хезмәтеңгә карап инде, барысы да. Эшләгәнеңгә карап, бүләген дә бирәләр, акчасын түлиләр. Мондый зарплатаны үзем хайванны күп тотмыйм инде. Үземә суйып ашар өчен. Колхозның зарплаты
колхоз деп сөйлешабыз енді біз. Нормально, Аллаға шүкір. Вақытында беріп барғач, соңға қанағат біз. Бүгін жетерлік механизаторларны, білгічлерні туплап ішлете білу жетекшінің ұсталығынан тұрадыр менімше. Көплер ішчі қоллар жетмей деп зорлана бейт ауыл хужалығында. Коллективін тұттар үшін, конечно, бүгінскенде яқшы режиссер шекілі оларға керек. Мына артистларны еретер бейтінді. Қазір заманlar өзгенді, шындықта ол тіге аңға шаблонный кеңешті беріп болмай, мұнда енді керектерін өзіңнің тырыштығында керектер, тәжірибеде керектер енді яқшы етіп, қызметіне ештіріп, яқшы етіп өз уақытында төлеп, қызықсындыру керектер енді, керек енді ол, шонсыз болмай. Бүгін республика көлемінде ошлама топлау девам ете. Гектарына 70 килограмм минимум инде олды Шәукәт әфәнді. Әмма оңышны ошламағына формалаштырмағанында ұнытмасқа керек. Көп ошлама топладым мен шоң ошлама алам деп, оңыш алам деген сөз дұрыс түгіл ол. Оңыш алу үшін бүтін агротехник чаралар, бүтін шартлар өтелерге тиіш. Аны бірсі де өтелмесе қалса, уже цепочка ізіне, шоңа көре ошлама білен генә бір іштеп болмай, ошлама хуже гына эшләргә может. Сен экономикага да, аннан соң җирне дә раскисләйтеп, булырга тиеш яхшы тиешелеш алырга басулардан, культура земледе дигән нәрсә булырга тиеш инде. Иң мөһиме үстергән уңышыңның бәрәкәте булсын. Узган елгы мул уңышта амбарларда ятаны. Битаманның терлекләре күп, шунлыктан саклар урыннары бар әле. Авыл хуҗалыгында кулланыла торган чыгымнарга бәягел күтәрелеп тора. Бүгенге вазгыять барлык хуҗалык җитәкчеләренең дә кәефен кыргандыр дип уйлыйм. Бәясе булса иде, менә бүгенге көндә бит инде бу шак катмалы хәлләр, сөтнең бәяләре тиште түгел, җыгылды ул. Бүгенге көндә җыгылды, ул чәдри ул 50 тиен, 1 сум, 1 сум 50 тиен, 3 сумга җыгылды чәдри. Бүгенге көндә уже 10 сум юк та юк. Һаман чәләп дип торалар, 1 сум 50 тиен дип менә шулай дип һаман менә шулай дип стрессовый состояниедә. Ну, нәрсә генә булса безгә эшләргә кирәк инде. Шәукәт Вахитовның борчылуын аңларга була. Ел башыннан бирле дәвам итә инде сөт бәяләренең түбән тәгәрүе. Дөрес аңлагыз, кибет киштәләрендәгесенең бәясе селкенмиде. Җитештерүчеләрдән ала торганын киметәләр. Әле бәя төшүе бер хәл. Кайбер хуҗалыкларга сөтне алмыйбыз, урнаштырыр урын юк дигән фәрманда килгән. Сөт бәясе хакында имеш-мимешләрдән тыш берәүнең дә моңа анык кына җавап биргәне юк. Димәк, тирлек асрап көн күрүче хуҗалыклар билгесезлектә эшләвен дәвам итәчәк әле дигән сүз. Атна ортасында беренчеләрдән булып шәшүне Азнакай игенчеләре башлады. Бүген аларга Актаныш, Зәй, Нурлат, Ширмешән, Буа районнарында кушылды. Туфракның өлгереше ничек? Беренче булып кайсы культураны шәшә башлауларын безгә Азнакай телевидениесе төшереп җибәргән. Былтыр без беренчеләрдән булып 22 апрельдә чыкканбыз. Быел инде менә яз иртә килү сәбәпле җирләрдә тиз өлгерде. Туфрак өлгергән, орлыкларыбыз бар, техника әзер. Күрәйін бір нәрсәгә карамастан, без инде сөйләштек, безнең җитәкчеләребез белән, фермерларыбыз белән шәшүне башлап җибәрергә, тырмаларга, аннары инде шәшә башларга кирәк арпа. Күрәйін безнең быел шәшүлек майданнар 50 меңнән артыграк. Монда инде будай, арпа, кукуруза, кымбагыш кебек культуралар шәшәсе бар. Бу атнада аграр министр Мурат Җаббаров Кама тамагы, Тәтеш, Буа районнарына эшлекле сәфәр кылды. Игенчеләр белән очрашуда яңгыраган фикерләрне киләсе тапшыруда ишеттерербез. Моннан 40 ел элек бездә арышны 800 мең гектарда иккәннәр. Хәзер бу сан 8 тапкыр кимегән. Нәтиҗәдә ипи пешерергә аны читтән алып кайтырга мәҗбүрләр. Икмәк пешерә торган бодай белән дә шул ук хәл. Анысының мәйданы кимемәсә дә, алучы булганда дип сатып җибәрү ягын карыйлар. Хәер, моның сәбәпләре хөкүмәт югарылыгында хәл ителергә тиеш ди фән галимнәре. Ипи пешерер өчен сыйфатлы арышын да, бодайын да үзебездә чыгарылган сортлардан җитәрлек кадәр үстерә алабыз ди селекционерлар. Татар фәнни тикшеренү институтында төрле таләпләргә туры килгән, кеше сәламәтлегенә файдалы булган һәм терлек азыгы буларак та кулланыла ала торган яхшы сортлар тәкъдим итәләр. Сәламәтлегенә яхшы булсын өчен, файдалы булсын өчен шушындай уннан
пешерергә кирәк. Нурания ханым Василова үзенең күп еллар дәвамында алып барган хезмәтенең нәтиҗәсен күрсәтә. Менә бу ипи шәмәхәт өстәге Надира сортлы бодай оныннан пешерелгән икмәк. Карап торышка көрпәле арыш ипие кебек. Дөрес, көрпәле, тик антоцианнар күп булган бодай оныннан пешерелгән ул. Антоцианнар исә кан тамырларын ныгыта, йөрәк мускулларын ишемиядан саклый, күз һәм онкология авыруларына каршы торырга ярдәм итә. Саны китсәң файдалы үзлекләре бихисап. Надира дигән сорт сыман, шәмәхәт сортлар арасында, ул Россия Федерациясендә беренче язгы бодай сорты. Моңа кадәр андый сорт реестрда юк иде. Сәламәтлеккә файдалы булган мондый сорт бодайны үстерүчеләр бар. Берничә ел инде Надираны Орша районы фермеры Рафис Аксаков үз җирләрендә үрчетә. Тик бу сортның файдалы мәддәләре көрпәсендә булганлыктан, көрпәле он тарттыра торган тегермән кирәк. Безнең тегермәннәр күбесе алар өйрәнгән высший сорт чыгарга. Ә моңа кирәк цельнозерновой. Технологиясында бераз карарга кирәк, үзгәртергә кирәк, обычный икмәк пешергән кебек булмый, чөнки монда антоцианнарның күләмен и антиоксидантный активностен безгә ничек булса да саклап калырга кирәк. Кешегә ул файдасы булсын өчен. Бу сорт терлекләргә синаж салу өчен дә үстерелә. Аның яшел масса бирү күләме зур ди галим. Аны Кукмара районында терлек азыгы буларак игә башлаганнар инде. Шушындый төсле бодай сортларының тагын берсе хәзинә. Ул сары төстә. Аны да сап-сары ипиен дә кукуруз оныннан пешергәннәр диярсең. Бу бөртектә каротиноидлар күп. Шулар төс өсти, ә кешегә ризык буларак бик файдалы. Бу инде көрпә белән түгел, агын гына. Агын гына. Моның да инде каротиноидлар күп. Алар инде Каротиноидлар кабыгында гына түгел, димәк. Юк. Эндоспермда күз авыруларына инде күп кенә авыруларга булыша торган әйбер витамин. Өстәвенә хәзинә сорты көчле бодай санала. Аннан икмәк тә сыйфатлы килеп чыга. Токмач та каты сорттан эшләнгән кебек изелми торган була ди үз тәҗрибәсеннән чыгып Нурания ханым. Сүз уңаеннан язгы бодай селекциясе лабораториясендә зәңгәр, кара һәм башка төсле бодайлар буенча да эш алып барыла. Хәзинәнең аның ул клейковинасы югары, аксымы яхшы, шуңа күрә аны безнең игенчеләр ярата. Ләкин бу сорт күбрәк безнең Урал якларында, Екатеринбург, Свердловск өлкәсендә, Оренбургта үзен бик яхшы күрсәтте. Яңа сортлар чыгарганда галимнәр азык-төлек сәнәгате ихтыяҗларыннан, климат үзгәрүдән, гамәли ихтыяҗларыннан чыгып эш итәләр. Быел гына мәсәлән чәчәргә яраклы сортлар исемлегенә ТАССРның 100 еллыгына багышлап чыгарылган бодай сорты кертелде. Бу башка сортлар белән чагыштырганда корылыкка чыдамрак. Уңыш югары монда. Эре бөртекле. Үзенчәлекле сортларның тагын берсе бөртеге түгәрәк булган Сакара исемле бодай. Аның сабагы егылмый, бөртеге коелмый. Сакара сортлы бодай зәгыйф бодайларны яхшыртучы да булып тора әле. Бүгенге көндә көзгә арыш һәм тритикали селекциясе лабораториясендә дә эш тукталмый. Аның галимнәре соңгы 2 елда гына реестрга 3 яңа сорт кертә алды. Тагын берсе дәүләтнең сортлар комиссиясенә җибәрелгән. Бүген безгә светлица дигән тритикали культурасын күрсәттеләр. Бу бодай һәм арыш кушылмасы. Ул бодай бөртекләренең уңышлылыгын, сыйфатын һәм арышның авыруларга каршы туру һәм әрсезлеген үзенә алган. Институт чыгарган соңгы сортларның берсе антиоксидантлар күп булган югары уңыш бирә торган көзге Зеланд арышы. Ипи пешерү үзенчәлекләре буенча ул беренче класс Андый санала. Зернога керә, беренче класс зерносына керә. Соңгы елларда арышны чәчү мәйданнарын шактый киметтерәләр. Тәмле арыш икмәге дә сирәк очрый хәзер. Ә безгә кадәр ничә буын шул арыш ипиен ашап үскән бит. Элек арыш ипиендә үскән халык бит инде. Сыр халкы дип әйтик инде безнең бабайлар әбиләр. Шушы арыш ипиендә барлык витаминнар, аксымның тулы булуы, лизинга бай. Барлык организмга кирәк булган әйбер безнең шушы арыш ипиендә бар. Сәламәт булганнар шул. Балага тугач та шул авызына арыш оныннан имезлек ясап салганнар. Бүгенге көндә Татарстан сортларын безнең республика хуҗалыклары гына түгел, чит төбәкләр дә теләп ала.
Мәсәлән, Август компаниясе галимнәр белән бергә селекция эшен башкарырга әзер. Чаллы икмәге ширкәте белән сөйләшүләр алып барыла. Анда Надира хәзинә сортларынан икмәк пешерергә әзерләр. Ул гына да түгел, Чаллы икмәге Татар фәнни тикшерү институты сортларын үз басуларында үстерә башларга теләк белдергән. Авыл кешесенең тавык чебеш алып үстерер чорда җитте. Узган ел инкубаторлар шикләүләр кертелү сәбәпле йомырка таба алмый интеккәннәр иде. Хәзер вазгыять ничегрәк? Соба кулланучылар җәмгыятендә әйтүләренчә, быел хәл уңайрак. Ашлык бәяләре дә түбән булгач, чеби алучылар саны артыр дип фаразлыйбыз диделәр. Чебешләргә булган ихтыяҗны каплый алырлармы? Киләсе видеоязма әнә шул хакта. Үземдә алам ел сайын бик әйбәт була чебиләре, үлмиләр. Дөрес инде карарга тырышлык кирәк инде. Алганда инде алар нәрсә инде? 20 көнлекне аласыңмы бер суткы? 20 көнлекне алам. Әйбәт була, бик әйбәт булалар. Комбикормаларын үзләреннән аласыңмы соң? Үзләреннән алам бөтенесендәген. Әллә кая йөрмим, өем шунда булгач, арба белән керәм дә алам. Балаларга инде үземнән тыш юк хәзер, агытны ашый алмыйм. Соба кулланучылар җәмгыяте тимершык инкубаторында чыгарылган чебиләрне шушы бинага алып менеп үстерә. Динә Саттарова белән Тәнзилә Җиһангирова күз карасыдай тәрбияли сары йомакларны. 13 көнлек шибиләр бездә 8-9 мең шиби килә кайта инде безгә. Алла берсә, менә булар апрель ахырында инде 1 айлык булалар 22 апрельдә. Буларга инде һәрберсенә талоннар сатыла, алдан инде сатырга инде безнең әле менә әз генә кала. Алдан алып бетерә, кеше бик яратып алалар. Хәзер авыл халкы да чебиләрнең 20 көнлеген алып үстерергә гадәтләнде. Чөнки 20 көнгә кадәр алар өчен җылылыкны да сакларга, төрле профилактика суларында үткәрергә кирәк. Кыскасы, бик вак һәм четерекле хезмәт. Суточный вакытта инде 30-33 температура буларга тиеш инде. Менә хәзер инде булар безнең 13 көнлек бит инде. 13 көнлектә инде хәзер 23-24 температуралар инде. Безнең бит вентиляторлар эшләп тора инде, дымлылык безнең монда нормаль, әйбәт. Аяклары biz bit инде витаминнар ишертәбез. Суточный вакытта тотынабыз витаминнарны ишертергә. Аннары соң кортларга каршы да дарулар ишертәбез. Аларга нәрсә тиеш барышында ишертәбез. Ит чебиләренең токымына килгәндә төрлесен үстереп караганнар биредә. Узган ел Рос 360 токымлысы булса, быел Коп 500 дигәнен үстереп сатачаклар. Biz bit инде Коп 500 белән моңа шигел күп партиялар, күп еллар шул токымлы чебиләрне үстердек. Менә бу елда шул чебиләрне Коп 500 токымлы чебиләр үстерәбез. Алар бик әйбәт үсәләр. Гәүдәләре дә зур була, авырлыклары да, итләре дә бик әйбәт була, тәмле була. Узган ел дөнья күләмендә башланган үзгәрешләр соба кулланучылар җәмгыятендә урап узмаган. Алдан талоннарны бер бәягә сатканнар, ә йомыркалар кыйммәт бәядән кайткан. Быел инде ашлык бәясе арзан булгач, халык чебешләрне күпләп алып үстерер дигән фараз белән эш итәләр. Тормыш үзенең авырлыкларын китереп чыгарып тора. То ашлык бәясе, то сөт бәясе, то тегесе авыл халкы ул һәрвакытта да тырыш булды. Ул үзенә карап, Алла карап эндәшмичә эшләде. Сөтенә дә Алла бирсә урын табырбыз. Ишебиендә менә Алла шөкер уже беренче партия ишеби үсеп килә. 9000 шеби. Менә без бу торакта торабыз. Бу торакта безнең иртәгә Алла бирсә 4000 баш шеби бу торакка, икенче торакка тагын бер 4000 баш шеби җибәрәбез. Безнең бер вакытта 20000 баш шеби үсә. Бу әле беренче партия шебиләр. Инде икенче партиясенә дә талоннар алынып бетте ди монда эшләүчеләр. 3 мәртәбә шеби алып үстерүчеләр дә бар икән әле. Быел аграр министрлык тарафыннан кире кайтарылган субсидияләр дә сатып алу мөмкинлеген арттырыр мөгаен. Бу бик зур этәриш халыкка бик әйбәт булды. Нәрсә белән әйбәт? Бу 50-не алса, хәзер 100-не ала, 150-не ала. Лишнин безгә кире завайта, без шуны ярмаркаларга алып барып сатабыз. Халыкка дополнительный акча керә. Ну киләчәктә бу шушындый дәү фермаларны тагын иши булдыра кирәк. Менә Саба районында 3-4 ферма, ул лишний түгел, 5-6 булса да кеше эшләп тора, барыбер кешегә дә хезмәт була. И үстергән кешегә дә әйбәт, әллә кай барып аласы юк. Шул атта бит аны комбикормысындагы бөтенесен без үзләренә кайтарып бирәбез. Кемдер бу эшчәнлеген бизнес дип бәяләсә, биредә халыкка хезмәт күрсәтү диләр. Чөнки комбиязыкка кадәр алып кайтып саталар. Авыл халкыннан сөт тәҗия кулланучылар җәмгыяте. Халыкка хезмәт күрсәтүдә бәяләрнең уйнап торуы киртә булырга тиеш түгел дигән фикердә Шәүкәт әфәнде. Сөткә туктагы килгәндә сөтне действительно бәясе төшә башлады. Но халык аны түзә, белә, ничә икән төрле случайлар булды. Менә без 15-нә 26 сумнан түләдек. Шушы беренче числога без 24 сумнан расчет ясадык. И шул вакытта субсидия 4 кварталга бирделәр. 1 сум исәбеннән туры субсидияләштек. Бүгенге көндә мин әйтәм, зорламыйбыз, нормально, Алла шөкер эшләп барабыз. Кайын суы җыясызмы җәмәгать?
Елның һәр фасылында табигать биргән нигъмәтләрдән авыз итеп калу зарур. Әлбәттә инде, нигенә җыйсаң да, агачларга зыян салмавың хәерле. Хәзер кайын суны өскә күтәргәндә, аның бөреләрен җыярга вакыт дигән сүз. Үсмер вакытта авыл баласының һәр кайсы эшләп карагандыр бу эшне. Татарстанның кулланучылар берлеге быел да агач бөресе җыю буенча укучылар арасында конкурс игълан итте. Бу хакта тулырак киләсе видеоязмада сөйләрбез. Бүген башлангыч сыйныф укучыларының дәресләре табигатьтә уза. Алар монда беренчедән белемнәрен арттырса, икенчедән күпме файдалы эш башкара. Безнең инде әйләнә-тирә дөнья дәресендә үтелә бу тема. Барыбер дә күпмедер дәврдә аңлатылды. Һәм инде табигатьне ярату һәрвакыт безнең тәрбияви чараларның берсе булып санала. Әлбәттә, без кайын нарат бөреләреннән дару ясаганнарын яхшы беләбез, әмма аны үзебез җыеп төнәтмәсен ясап мәшәкатьләнмибез. Юкса агач бөресенең төнәтмәсе күпме авыруга дәва икән бит. Нарат бөресе грипп, салкынты, йөткерү, бронхит, фарингит, ларингит, дерматит, кышыткан бизгәге вакытында кулланыла. Дөрес, укучылар табигатькә чыгып эшкә тотынганчы ук шактый мәгълүмат тупларга өлгергән бу темага. Нарат бөреләрен ясыйлар, ингаляция, сулыш, юлларын йөткергәннән, тамау, бронхит, тамакка бик файдалы. Шуның өчен 100 грамм бөрегә 2 литр су салып 5-10 минут кайнатырга кирәк. Шуннан соң юрган астына кереп ятып, шуның пары белән 15 минут суларга кирәк. Үзең болай еш авыртасыңмы? Юк. Авыртканы юкмы? Әзер бөреләрне тукымага яки кагазга салып киптерергә кирәк. Укучылар агач бөресе җыю белән конкурста да катнаша. Бәйгене республика күләмендә Татарстан Республикасының кулланучылар берлеге оештыра. Узган ел мәсәлән Саба районында гына да 524 килограмм кайын һәм нарат бөресе җыелган. Ни өчен дигәндә, монда инде безнең как конкурс шикелле, һәр баланың беренче урын, икенче, өченче урында бик актив катнашасы килә. Теге елны инде алар инде бик зур бүләкләргә ия булдылар. 3 урында билгеләнде һәрбер. Әле бөреләрдән тыш инде безнең шушы да җыела яңадан үләннәр. Ансы инде җәй аенда, июнь ае, июль аенда һәрберсе бүленеп биргән. Бәйге шундый нәрсә инде ул. Анда һәр кемнең җиңәсе килә. Укучылар бу эшкә әти-әниләрен, әби-бабаларын да җәлеп итә икән. Бер эштән лаеклы ялдагылар күпләп бакча үләннәре дә җыеп тапшыра башлый, ди Илмира ханым. Җыючылар бар. Менә инде безнең бигрәк тә яратлар карлыган яфрагын җыеп җыйкын инде. Бәяләре бик әйбәттән алына. Һәм даже инде киптереп бирүчеләр бар арабызда. Менә алмаларны киптереп, миләшләр киптереп бирүчеләр. Аларның инде бик актив катнашалар. Соңгы елларда дару үләннәренә ихтыяҗ сорау арта бара, ди конкурсны оештыручылар. Шуңа мәгариф идарәләре белән тыгыз элемтәдә эшләргә мәҗбүрләр. Әмма конкурс ул мәктәп укучылары өчен генә. Ә менә эшсез калучылар, өйдә лаеклы ялда булучылар өчен өстәмә акча эшләү мөмкинлеге булып тора. Үзебезнең менә система буенча республикада 500 тоннадан артык үлән дарулары җыябыз. Балалар белән инде бу чиракта без менә бүгенге көндә без Саба районына чыктык. Монда алар шушы кайын берсе, нарат берсен җыялар бүгенге көндә. Бүген дә укучыларны куандыру усылын тапкан оештыручылар. Балалар табигатьтә тамак та ялгады, бүләккә кичкенә китапчыклар да алды. Бу китапта нинди дару үләннәрен ничек итеп җыярга икәне өйрәтелгән. Сәүдәгәрләр китап эченә бәяләр язылган таблица куярга да онытмаган. Вакытында ничек җыярга, ничек киптерергә, шушы менә безнең брошюркабыз бар, Татпотребсоюзда чыгарылган инде. Монда бөтенесе аңлатылган, язылган, кайда ничек җыярга, нинди озынлыкларда, нинди шартларда аларны киптерергә һәм ничек тапшырырга инде. Шулай ук монда һәрбер төрләренә карап бәяләре куелган монда. Конкурста яшь чикләве юк. Теләгән һәр бала катнаша ала, ди оештыручылар. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Экранда күрсәтелгән WhatsApp номеры сездән хәбәрләр көтә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын, туган җиребездә бәхетле мул яшик.